Нур театрында композитор, хормейстер, Башкортстанның һәм Татарстанның от казанган сәнгать эшлеклесе Афарим Акчуринның юбилейна багышланган иҗади очрашу узды. Кем уйлаган шушы көндә 70% булыр дип тамашачыларыбызны, ләкин Афарим абыга 70% әз, шуңа күрә 100% булгач, агымдагы елның ноябрь аенда Афарим абыйның шушы күркәм юбилей кичәсен тагын матурлап, зурлап театрыбызның зур залында үткәрәчәкбез. Театрда композиторның иҗатын сөючеләрен бай программа көтә иде. Юбиляр хөрмәтенә котлау сүзләре, ул иҗат иткән җырлар яңгырады. Нинди генә җыр булса да, нинди генә фольклор булса да, матурлап, тамашачыга матур итеп җиткереп, төрле формаларны китереп чыгарып, андый кешеләр әйтергә кирәк, бик сирәк республикабызда түгел, гомумән Россия тарафларында да. Шуны әйтер идем Афарим абыйга, Афарим Садыковичка, бүгенге көнгә иң мөһиме сәламәтлек. Иң мөһиме сәламәтлек иҗади уңышлар. Яңадан яңа җырлар, яңадан яңа композициялар. Инде исән-сау озын-озак еллар бергә эшләргә. Тантана сәбәпчесен котларга мәртәбәле кунаклар җыелган иде. Безнең республикабызның башкорт һәм татар милләтләренең дуслыгының, аның репертуарында да бик карагыз. Башкорт халык җырларына обработкалаш барлыкны, татар халык җырларына обработкалаш барлыкны милләтебез таптырна. Бу Афарим агай безнең бүген матур тантана. Шуңа, хөрмәтле дуслар, рөхсәт итегез, менә кисәге генә безнең Башкортстан Республика башлыгы Хабиров Ради Фәритулы иң төп республикабызның иң төп награда, иң зур награда Башкортстан Республикаһының почет грамотаһына кул куйды. Шул хәтле рәхмәтлемен. Һәм әлбәттә аның белән менә инде хорыбызга да хәзер 13 ел була. Аның иҗады, тормышы дәвам итә. Һәм инде ул хор белән без бөтен Россияны үтеп чыксак дип әйтеп була. Оренбур, Казан, Уфада инде һәрбер ел сайын Мәүлид айларында районнарыбызда концертлар белән, Мәүлид программасы белән йөрәдек. Шуңа күрә Афарим абый ул әле композитор гына да түгел, менә минем өчен остаз. Ул музыкага, җырларга өйрәтте һәм дөньяны да күрергә бер сәбәп булып, аның белән бик күп җирләрдә булдык. Афарим Акчурин матур гомер бәйрәмен яраткан гаиләсе, коллегалары, дуслары белән бергә каршы алды. Без Афарим белән 55 ел бергә торабыз. Шушы 55 ел эчендә бик әйбәт, бик хөрмәтле, балаларны ярата торган, бөтен кешегә кешелекле була торган ир булды ул. Һәр вакыт бөтен кешене хөрмәт итте. Туганнарын, балаларын, мине бер вакытта да рәнҗетмәде. Иҗат шишмәгез саекмасын. Моңлы җырларыгызны көтеп калабыз. Кадерле Афарим Садык улы. Минем иң зур нием, теләгем менә шу яңадан илаһиләр төркемен яңадан торгызырга минем исәбем. Эш мәсьәләсенә килгәндә зоранлык түгел. Соңгы елда менә 3нче китабым чыкты бу спектакльләрдән музыка. Һәммәндә минем элек җыйган халык җырлары, материалларым бик күп, менә шуларны дөньяга чыгарырга дигән теләк белән яшим. Эльвина Хасанова, Илдар Еникеев, Нур театры.